Иртәнге сәгать 5 авыл әле йокыда. Ирс хуҗалыгының Уртакамышта бригадасы фермасында исә эш гөрли. Әлеге бригадада 170 баш савым сыеры асрала. Маллар кичәгенә җәйге лагердан кышка обзорга күчерелгән. Лето, как говорится, да, это сезон дешевого молока. Җәй арзан сөт чыры, куелган бурычларны үтәдек. Җәен һәр сыердан 13-14 килограмм сөт саудык. Яшел конвейер көтүлекләр барысы да яхшы булды. Кышкы эшләр бик җаваплы, абзарларда зурдан кубып ремонт үткәрмәсәләр агымдагы эшләр башкарылган. Кормов у нас прошла нормально, сейчас всего заготовка идет. Азык җитәрлек, һәр шарт этерлеккә 21 центнер. Бүген силос хәзерлибез. Печән, яфрак азык барысы да җитәрлек, сыйфатлы. Заготовка идет уже начали буквально вчера. Малларның рационы баланслы, катнаш азык кушылган вакланган кукуруза савым алдыннан сыерлар өчен бик файдалы дип саный сыер савучы Алена Васильева. Ул биредә эшләүче эш савучының берсе. Бер үзенә 55 сыер карау йөкләнгән. Бер иренгәч әллә ни кыенлыгы юк. Савучы минем әнием һөнәре бит ул ди Алена. Зимой надо сегодняшнего начинаем завязывать. Начинается работа. Кышкы чырда малларны бәйләү авыррак инде. Сәгать иртәнге 4-тә киләбез, ашатабыз, җыештырабыз, сыерларны чистартабыз. Эшнең сыйфаты бездән тора. Мин үзем эшемне яратып башкарам. Моңа кадәр дуңгызлар караган Полина Семенова 2 еллап кына сыер сава. Шуңа да карамастан эшендә өлгер. Үз вакытында яхшы хезмәт хакы алгач башкача мөмкин дә түгел диде Полина район башлыгы Равил Күзюров белән аралашканда. Әлеге абзарда малларга азык ташучылар икәү, Максим Семкин шуларның иң яше, 7 эшли. Терлекчеләрнең икенчесе Валерий Ермолаевны да хуҗалыкта мактап туймыйлар. Кышлату чорында күп нәрсә терлекчеләрнең ничек эшләвеннән, белгечләрнең продуктлыгын арттыру, көтүне саклау һәм яңарту кебек шартлар булдыру һәм аларны төгәл башкаруыннан тора. Район башлыгы да хуҗалык җитәкчелеге һәм терлекчеләр алдына шуны бурыч итеп куйды. Шул ук иртәдә Равил Күзюров Нурлат сөте хуҗалыгының югары Нурлат һәм Яктыкүл бүлекчәләрендә булды. Кышкы чорда продукция алуны җәйгедәгедән кыйммәтмәү бурыч шундый дип ассызыклады башлык.